Бүген безнең өчен иң куанычлы көн дип башлана программабызга килгән чираттагы котлау хатыбыз. Түбән Ширеккүл авылында яшәүче, безнең өчен җир йөзендә кадерләрдән кадерле булган, сөекле тормыш иптәшемне, ягымлы әтиебезне, назлы карт әтиебезне, Акмалов Әфкә Әгелтин улын ихлас күңелдән алтын көзләр алып килгән туган көне 70 яшьлек юбилей белән кайнар котлыйбыз. Кадерле без, күз нурыбыз, сиңа якты дөньяның бар изгелеген, сәламәтлекнең корыч тайын, гомернең озынын, күңел тынычлыгы, кайгы хәсрәтсез, шатлыклы көннәр телибез. Пар канатлы булып, тигезлектә, муллыкта үстергән кызларыңның, оныкларыңның игелекләрен, изгелекләрен күреп, үзегез тудырган җитешлектә бер хәсрәтсез, бәхетле, озын гомер кичергә язсын дип телибез. Сиңа булган рәхмәтләребезне, күңелдәге теләкләрне сүз белән генә әйтеп бирергә мөмкин түгел. Алар иксез, шиксез. Синең кебек михербанлы, саф күңелле, зирәк кешеләр бик сирәктер. Кадерле әтиебез, гомер юлың якты өлге итеп алырлык, меңнәргә үрнәк булырлык әтиебез. Безне аякка бастырып, олы юлга чыгарганчы, әни белән сиңа күп сынаулар үтәргә туры килгәндер. Сөекле әниебез белән бергә сакланырлык гомер юллары үттегез. Безне, өч кызларыгызны, җил яңгыр тидерми, кадерләп, назлап үстереп, укытып, олы тормыш юлларына чыгардыгыз. Бүген аныкларыгызның уңышларына куанып, сөенеп яшисез. Кадерләребез, безгә күрсәткән игелекләрегез, изгелекләрегез, әле дә ярдәмнәрегездән ташламаганыгыз, һәрчак безне колач җәеп каршы алып, озатып калганыгыз, тәмле аш суларыгыз, күчтәнәчләрегез, олы йөрәгегез өчен мең рәхмәтлебез сезгә. Син әти, безнең өчен һәрчак олы җанлы, киң күңелле кеше, таянычыбыз, ышанычыбыз, рух чишмәбез, яшәү өлгебез. Өебез һәр вакыт ямьле, якты, ризыклы булсын. Балаларыңның, безнең, оныкларыңның игелеген күреп, әни белән бер-берегезгә куаныч, терәк, кирәк булып, озак гомер итегез. Алдагы көннәрендә дә сау-сәламәт булып, безнең шатлыкларга сөенеп, туган йортыбызның тәрәзәләреннән һәр вакыт нур балкытып, безне һәр вакыт шат елмайган йөзләрегез белән сагынып каршы алсагыз иде. Гел елмаеп, безне сөендереп яшә. Җир йөзендә оҗмах булмый диләр. Бар дип әйтәбез, сүзебез хак. Без өч бала оҗмах назын тыеп, тормыш юлларыннан барган чак. Оҗмах безнең өй эше ул, аңа хуҗа әти-әни сез генә. Оҗмах кошкайларын эндәшәләр. Рәхмәтле без, әти-әни, без сезгә. Әти-әни дип әйтер кешең булу нинди бәхет бит ул дөньяда. Шатлыкларың булса, ортак була, кайгыларың булса, югала. Үләм әле әтиебез, әниебез картаян дип, шат көләш булыгыз, сүнмәгез, сүрелмәгез. Кадер-хөрмәт күреп үтсен гомерләрегез, урыннарыгыз булсын гел түрдә. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Лүзә, кызларың Айгөл, Гөлнур, Гөлшат, кияүләрең Илдар, Рәмис, аныкларың Илсияр, Айсылу, Аскар, Айсар, Айгизә. Хөрмәтле Әфкә абый, олы юбилейгыз котлы булсын. Кадерле кешеләрегез, тормыш иптәшегез һәм тормышыгызның якты йолдызы булып балкыган балаларыгыз, аныкларыгыз белән киләчәктә дә шулай тормышыгызның матур мизгелләрен тазалык белән, зур бәхетләр белән каршы алырга язсын. Җырлы моңлы сәламнәребезне кабул итеп алыгыз.
Гомер үзәнендә синең эзләр дәшә безне олы юлларга. Чәчләремә кырау төшкән диеп үпкәләмә әле елларга. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте. Бүләк булсын әле бу җырыбыз, оныкларның сиңа рәхмәте. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге